ширктән ничек куркырга? Әгәр синнән ничек итеп мин ширктән куркыйм дип сорасалар, җавап бир. Тәүхидне өйрән, ширкне өйрән, дуга кыл, мине һәм балаларымны сынымнарга гыйбадәт кылудан читләштер, ягъни сакла, һәм ширктән, һәм ширк әһелләреннән ваз кич, ерагай. Ибраһим галәйһиссәлам читләштер мине, ягъни аларны бер яктан, ә мине икенче яктан ит диде. Имам Әхмәд рахимахуллаһ, әгәр мин кафирне күрсәм, Аллаһның дошманына караудан куркып күзләремне каплый идем диде. Әйе, ул Аллаһның дошманы. Ләкин монда Аллаһның бәйрәмендә катнашу, котлау һәм аларны үтерү һәм малларын алу арасында аерма бар. Һәм бу мәсьәләдә шулай ук ике шик һәм уртада булган төркем. Урта төркем ул да булса сөннәт әһелләре. Һәм сөннәт әһелләре бу мәсьәләгә ничек карыйлар? Кафирләрдән читләшергә кирәкме? Әйе, кирәк. Үтерәбезме? Юк, үтермибез. Алар белән килешүне үтибезме? Әйе, үтибез. Сату алуда мөгамәлә кылабызмы? Әйе, кылабыз. Ислам диненә чакырабызмы? Әйе, чакырабыз. Дин турында китаплар, дәресләр таратабызмы? Әйе, таратабыз. Аллаһ безгә ничек әмер итте, алар белән нәкъ шулай мөгамәлә кылабыз. Һәм менә бу урталык.